Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәкуров, бүген безнең тапшыруда. Бу 1 апрель шаяртуы түгел, иртәгәдән Әлмәттә шәһәр автобуслары йөрүдән туктый. Автобус шундый кирәк, потому что троллейбус только главный урамнан йөри, ә безгә кирәк менә бу параллельный, теге соприкасающий урамнарга йөрергә кирәк автобус. Ерак микрорайоннарда яшәүчеләр хәзер ни эшләр? Филүзә Хәмидуллина репортажында. Хоталардан арына алмыйбыз. Ике татар очрашкач, инде син үзеңнең туган телеңне хөрмәт итәсең икән, син туган телдә сөйләшергә тырышырга тиеш. Татарстанда ике дәүләт телендә тигез куллану хукукы ни дәрәҗәдә үтәлә? Тулырак Динәк Самдинова материалында. Җитештерүчәнлек тә арткан, заказлар да. Соңгы арада бездә эш артыбрак китте. Алдагы вакытларга караганда. Медицина товарларын әзерләүче Кинградта күпме кеше эшли. Руслан Студенов материалы. Татарның бөек шагыйре эзеннән тәкъдим ителү үзе бер рәхәт күренеш. Менә аралашабыз, Тукай клубына килдек. Тукай премиясенә дәгъва кылучылар кемнәр? Индира Хусаинова белеп кайтты. Татарстанның хакимият органнары һәм дәүләт учреждениеләре ике дәүләт телен тигез күрәме. Бүген бу хакта Республика Конституциясендә теркәлгән хокукны үтәү буенча Совет утырышында фикер алыштылар. Аны Татарстан премьер-министры Алексей Песошин үткәрде. Элмә такталардагы хаталар, районнарның сайтларында татар теленә тәрҗемә ителгән мәгълүматның 10 көнгә соңарып чыгуы, 26 меңнән артык норматив хокукый актларның гомумән тәрҗемә ителмәве. Ни өчен республиканың кайбер районнары татар теленә битараф? Бу мәсьәләне ничек шишәргә? Тәкъдимнәр Динәк Самдинова тыңлады. Татарстан Республикасы Конституциясендә татар һәм рус телләрен хакимият органнары һәм дәүләт учреждениеләре эшчәнлегендә бер тигез куллану хукукы беркетелгән. Әмма бу канун 100% үтәлми ди Татарстанның юстиция министры. Мәсәлән, кайбер норматив хукукый актлар рус телендә генә. Узган ел Татарстанның 14 районы 423 документны тәрҗемә итеп тормаган. Бөгелмә районы тиешле таләпләрне 63% гына үтәгән. Алексеевск районы һәм Казанда да күрсәткечләр 100%-ка тулмый. За все это время порядка 26 тысяч актов за предыдущие периоды не переведены. Узган еллардан тәрҗемә ителмичә калган 26 меңнән артык хокукый акт бар. Бу беркемне дә кызыксындырмый. Республиканың дәүләт телләре турындагы законы бар. Аны үтәү зарур. Ә моның өчен эшләргә кирәк. Поэтому я прошу обратить на это внимание, усилить работу. Башкарма комитетларда тәрҗемәчеләр эшләсә дә, сайтларга татар телендә мәгълүмат бик соң урнаштырыла. Biz моны 2 атналык кенә адымнар тапшыруында чыккан репортажда күрсәткән идек. Соңгы калу бер хәл, тәрҗемә иткәндә җитди хаталар китә. Мәсәлән, хәбәрнең берсендә Алексеевск района, ягъни оҗмахына әверелдергәннәр. Мондый хилафлыклардан арыну өчен Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты җитәкчелеге үз тәкъдимен җиткерде. Башкарма комитетлардагы тәрҗемәчеләрнең функциональ җаваплылыгына, муниципаль берәмлек территориясендә урнаштырыла торган визуаль мәгълүмат чараларының текстларын тикшерү һәм килештерү мәсьәләләрен кертүдә нәтиҗәле булыр иде. Шулай ук югарыда аталган проблемаларны комплекслы хәл итү өчен дәүләт һәм муниципаль хакимият органнарында эшләү өчен тәрҗемәчеләрне әзерләү системасын камилләштерү мәсьәләсен карарга тәкъдим итәбез. Урам күрсәткечләре Элмә такталарда хаталы. Яшел Үзән районында аларның күбесе гомумән татар теленә тәрҗемә ителмәгән булып чыккан. Район башлыгы бу хилафлыкны тиз арада төзәттербез дип сүз бирде. Замечание, которое сделал Рустам Ильдус в своем докладе, оно уже тоже будет исправлено. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе атамаларда хаталарны табу һәм төзәтү буенча конкурсны быел да игълан итте. Хәбәрләр 1 сентябрьгә кадәр халык контроле порталында кабул ителә. Бик актив безнең бу мәсьәләгә булган милләттәшләребез бар, шуңа күрә безгә андый мөмкинлекне файдаланырга кирәк. Ул безнең тормыш мөхитенең бер өлеше. Дөрес, аның белән генә мәсьәлә тулысынча хәл ителмәскә мөмкин, әмма ләкин күзеңә инде синең татар телендә дөрес язылган язма күзеңә чагыла икән, һәм бу синең күңелеңә кирип кала икән, ул файда гына. Татар теленә игътибарны җитәкчеләр тарафыннан көчәйтергә кирәк диделәр утырышта. Бу мәсьәләдә шәхси үрнәк күрсәтү бик мөһим, аеруча халыкка мәгълүмат җиткергәндә. Хотелось бы обратиться с просьбой, чтобы в Министерстве промышленности, Минздраве, Минцифры, Агентство инвестиционного развития, Комитету по туризму и Минэкономики появились люди, которые способны на 2 государственных языках доводить до населения социально значимую общественную информацию. Спасибо. Татар телле министрларыбызның, татар телле район
хакимият башлыкларының, төрле дәрәҗәдәге менә җитәкчеләрнең шәхси үрнәге бик кирәк. Бездә бит тормыш бик кызык, мин инде мөхитне аңлыйм, чөнки кайда яшәгәнебезне, тормышның кая барганын. Әмма ләкин бездә бит ике татар очраша да русча сөйләшә башлыйлар. Алар инде бәлки үзләре русча бик яхшы беләбез дип уйлыйлардыр. Әмма ләкин үзең чи татар булып, ике татар очрашкач, инде син үзеңнең туган телен хөрмәт итәсең икән, син туган телдә сөйләшергә тырышырга тиеш. Республиканың гражданлык актларын теркәү идарәсе хукукый документларны ике дәүләт телендә рәсмиләштергән бердән-бер оешма булып кала. Бу көнгә кадәр 2006 елда төзелгән кеше исемнәре сүзлеген кулланганнар. Шулай ук яңа электрон сүзлек булдырганнар. Милюков дип языла. Төрлечә вариантлар бар. Безгә кирәге бүгенге көндә бу төрле вариантларны бер кагыйдәгә урнаштырып, һәм инде аны яңартып, ЗАГС хезмәткәрләре өчен, киң җәмәгатьчелек өчен отышлы итеп ясарга. Сүзлек тиздән гамәлгә кертеләчәк. Татарстан премьер-министры бүгенге утырышта каралган проблемаларны чишү юлларын эзләргә кушты. Моның өчен хакимият башлыкларына 1 ай вакыт бирелде. Динайсам Диновайгыр Романов, Яңа Гасыр каналы. Владимир Путин язгы чакырылышны башлау турындагы карарны имзалады. Указ нигезендә ул 1 апрельдән 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Хәрби хезмәткә 134 мең ярым егет китәчәк. Бу 2021 елның язы белән чагыштырганда азрак. Моңа кадәр Россиянең оборона министры Сергей Шойгу хәбәр иткәнчә, хәрби хезмәткә чакырылучылар кайнар нокталарга җибәрелмәячәк. Исегезгә төшерәбез, армиягә 18 яшьтән 27 яшькә кадәр ир-егетләр чакырыла. Татарстанның тагын бер шәһәрендә автобуслар йөрүдән туктарга мөмкин. Әлмәттәге Апапат җәмгыяте 1 апрельдән үз эшен туктатачагын хәбәр иткән. Сәбәбен шәһәр маршрутларының зыянга эшләү белән бәйләп аңлаталар. Быелның 3 аенда гына оешма 10 миллион сум керемен югалткан. Әгәр транспорт оешмасы эшен туктатса, 200 мең кеше яшәгән шәһәрдә бары тик троллейбуслар гына калачак. Тулырак Филүзә Хәмидуллина. Менә бу Урсала микрорайондагы тукталыш, әлегә ярты сәгать саен автобус йөреп тора. Иртәгә алар килмәскә дә мөмкин. Әгәр туктаса, бетте. Жизнь пропал дигәндәй. Такси бик кибат. 150 да 150. Лучше Бөгелмәгә барып итәргә. Чем Урсалдан Әлмәткә. Автобус менә бер вакыт бик әйбәт йөри башлаганнар, 4 автобус иде. Хәзер менә даже обед, наверное, 2 автобус наверное калгандыр. Белмим качан булыр. Урсала шәһәрдән 10 чакрым ераклыкта урнашкан, күбрәк пенсионерлар яши. Мәктәптә балалар бакчасы да бар. Кеше сөйләй, безгә әле бер кемдә әйтмәде бер сүзне. Ну, монда 4 автобус йөри. Йөрибез, яхшы йөрибез. Инде батылса инде 5 автобуслар җибәрәләр. ДСРК микрорайонында да шул ук хәл. Монда бит бакчалар күп, шактый кеше җәен автобуста килә. Шундый ерак районга җәяү барып булмый бит. Автобус кирәк әлбәттә. Хәзер Апапат оешмасы 5 шәһәр маршруты буенча хезмәт күрсәтә, 19 автобус йөри. Оешма җитәкчелеге элегрәк тә аларны туктату ихтималы турында әйтә иде. Чөнки пассажирлар саны елдан-ел кими. Кремгә караганда чыгымнар күбрәк, аеруча пандемия чорында кыенга туры килә. Бу елның 3 аенда алар 10 миллион сум керемен югалткан. Бүген без транспорт оешмасына рәсми хат юладык. Алар үз фикерләрен телефон аша җиткерделәр. Оешма ел башыннан Әлмәт башкарма комитеты белән килешү төзүмичә генә эшләгән. Шулай ук узган елгы зыянны да әле дә аларга капламаганнар. Мондый шартларда без башка эшли алмыйбыз диде Апапат җитәкчелеге. Әлмәттә троллейбусларда йөри. 4 маршрутта 25 троллейбус. Троллейбуслар шундый сирәк йөри, алар гына җитми. Автобус шундый кирәк, потому что троллейбус только главный урамнан йөри. Ә безгә кирәк менә бу параллельный, теге соприкасающий урамнарга йөрергә кирәк автобус кирәк, обязательно кирәк. Бу мәсьәлә буенча без бүген Әлмәт башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек, ләкин монда аңлатма бирүдән баш тарттылар. Әле февраль аенда ук район башлыгы Тимур Нугманов җәмәгать транспорты мәсьәләсенең Әлмәттә кискен торуын әйткән иде. Дәүләт ярдәменнән башка без бу проблеманы хәл итә алмаячакбыз диде ул. На этот год президентом принято решение. Быел президент яңа троллейбуслар сатып алганда ярдәм булачак диде. Әмма бу проблеманы тулысынча чишми. Республикадагы барлык муниципалитетлар да җәмәгать транспорты мәсьәләсенең хәл ителүенә өметләнә. Надеяться именно на комплексное решение в республике этой проблемы, причем в кратчайшие сроки. Җәмәгать транспорты проблемасы хәзер берничә шәһәрдә кискен тора. Бөгелмәдә узган ел бердән-бер транспорт оешмасы бер көнлеккә төште. Азнакайда шәһәр маршрутларыннан файда юк дип автобусларны эшкә генә калдырдылар. Маршрутларда хезмәт күрсәтүче оешманы ачыклау өчен уздырыла торган тендерларда катнашучы юк. Аеруча хәзер запас частьләргә бәя арткан чорда ярдәмсез булмый диләр.
Әлмәттән Филүзә Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бу репортажны әзерләгәндә Папат җәмгыятенең үз төркеменнән әлеге хәбәрне алуы турында билгеле булды. Без Әлмәттәге транспорт мәсьәләсен күзәтеп барачакбыз. Шулай ук автотранспорт оешмасы һәм шәһәр җитәкчелегенең фикерен тыңларга һәм сезгә җиткерергә әзер. Казанда пассажирлар ташу белән шөгыльләнүче оешмалар монополиягә каршы көрәш хезмәтенә мөрәҗәгать иткән. Алар запас частьләргә бәянең ни өчен күтәрелүен тикшерүне сорый. Транспорт предприятиеләре җитәкчеләре сүзләренә караганда, детальләр сатып алу санкцияләр кертелгәч кыенлаша. УФАС аларның гаризаларын кабул иткән. Бәяне нигезсез күтәрү очраклары ачыкланса, чара күреләчәк. Соңгы вакытта Татарстанның монополиягә каршы хезмәтенә запас частьләр кыйммәтләнүдән зарланып 10 мөрәҗәгать булган. Пассажир ташучылар гына түгел, авыл хуҗалыгы техникасы ремонтлаучы компанияләрдә шикаят юллый. Март айыннан Россиядә эшмәкәрләрне тикшерми башладылар, ягъни мораторий кертелде. Әгәр дә бу кагыйдәне бузып, күзәтчелек органнары оешмага килә икән, бизнес вәкилләре бу хакта кайнар линия телефоны аша хәбәр итә ала. Сез аны экранда күрәсез. Зарларны шулай ук проверенный бизнес порталында да язып калдырырга мөмкин. Гаризаларны Россиянең икътисади үсеш министрлыгы почтасына җибәрергә була. Мораторий игълан ителгәннән соң Татарстанда 2000-нән артык тикшерүне туктатканнар. Бүген Татарстан президенты эшлекле сәфәр белән Сенегалда иде. Биредә Рөстәм Миңнеханов Татарстан-Сенегал форумында катнаша. Ул ил президенты Маки Салл һәм бу дәүләтнең эшлекле даирәләре белән очрашты. Ике төбәк арасында товар әйләнеше былтыр 150 миллион сумны тәшкил иткән. Алга таба әлеге күрсәткечне тагын да арттыру бурычы тора. Дакар халыкара аэропортында Рөстәм Миңнехановны дәүләт эшлеклеләре каршыла. Иң беренче Татарстан президенты Сенегалның чит илдәге эшләре буенча дәүләт сәркатибе Маис Диар Диегансар һәм Россиянең Сенегал белән Гамбиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле вәкиле Дмитрий Кураковка рәхмәт сүзләрен белдерде. Сенегал җыелма командасының футбол буенча дөнья чемпионатына эләгүләре белән котлады. Кичә генә алар Мисыр командасын җиңде. Сәфәрнең төп максаты Татарстан-Сенегал форумында катнашу. 2021 ел нәтиҗәләре буенча ике төбәк арасында товар әйләнеше 150 миллион сумны тәшкил итә. Соңгы 20 елда Сенегалга Татарстаннан 167 КАМАЗ машинасы сатылган. Нигездә бу Дакар портыннан контейнерлар ташый торган 54-60 тягачлары. Сенегал машина йөртүчеләре һәм механиклары өчен махсус укуларда оештырылып тора. Хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр күп, диде Рөстәм Миңнеханов. Цель нашей поездки — расширение экономического сотрудничества, налаживание новых контактов. Надеемся, что в ходе визита деловые круги откроют новые направления для взаимодействия, договорятся о совместных проектах. Форум кысаларында Рөстәм Миңнеханов Гамбия делегациясе белән дә күреште. Очрашуда сүз нефть химиясе, нефть эшкәртү юнәлешендәге хезмәттәшлек турында бара. Моннан тыш Татарстанда җитештерелгән товарларны Гамбия аша бөтен Африкага тарата алу мөмкинлеге карала. Авыл хуҗалыгы тармагында ашлама белән тәэмин итү белән дә кызыксындылар. Вы озвучили вопросы по обеспечению нефтепродуктами, по переработке нефти. Вот я думаю, что надо будет обменяться координатами и детально проработать наши возможности. Рөстәм Миңнеханов Татарстан белән якыннанрак танышу өчен Гамбия эшмәкәрләрен республикага кунакка чакырды. Майда Казан саммит узачак. Сенегал мөселманнарының дини үзәге булган Туба шәһәре җитәкчелеген Идел Булгарының ислам динен кабул итүгә 1100 тулу уңайнан оештырылган чараларда көтәләр. Рания Абдрахманова, Марат Хусейнов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә җитештерелә торган ашламалар хәзер санкцияләргә эләкми. Америка аларны үзү керткән чикләүләр исемлегеннән алган. Бу хакта бүген билгеле булды. Россиягә карата кулланылган чикләүләрдән зыян күргән илләр исемлегенә хәзер Канада белән Европаның тагын кайбер дәүләтләрендә кертеп булыр иде. Татарстанда хирургия, травматология өчен җиһазлар, медицинада җөйләрне тегәр өчен җипләр җитештерүче Медтехника компаниясе бар. Аларның продукциясын шушы илләрдән дә ала торган булганнар. Хәзер юл ябык. Шуңа Медтехника моннан файдаланып безнең ил базарын товар белән тәэмин итәчәк. Руслан Хөснетдинов материалы. Бу кешеләргә операция ясалганнан соң кешеләрне тегә торган ине упаковать итәбез без. Медтехника оешмасында эш иртүк башлана, биредә 300 хезмәткәр исәпләнә. Гөлинә Мавлина хастаханәләрдә операциядән соң табиблар пациентларның җөйләрен тегәр өчен энә белән җеп әзерли. Инәнең дә төрлесе була. Шушыннан да бик вагыда була. Ирәкләре дә була. Төрлесе бар. Вагын матайт иткәндә, чырнаганда
авыррак инде бераз. Соңгы арада бездә эш артыбрак китте. Алдагы вакытларга караганда. Мен монда эшләвемә бик куанам. Һәр вакыт эш бар. Гүлинә Мавлинаның күршесендә Гүзәл Габделхакова, аларның кулларына хәтта күз ярмый. Көненә 8 сәгатькә 1000 була, кайсырактан артыграк та була. Инәсенә карап вак инә булганда әзрәк чыга. Эрерәк инәләр булганда күбрәк ясап була. Менә бу ниләр белән әле безнең заказлар тагында артып китте. Булай заказлар гел бар, акчаны вакытында түлиләр. Россиядә әлеге оешмага тиңнәр юк диярлек биредә медицинада куллану өчен җеп, травматология һәм хирургиядә кулланыла торган эшләнмәләр ясала. Әйтик, имгәнгән кешеләргә Илизаров аппараты, шөреп, тимер пластиналар. Соңгылары хәтта Канада, Европа илләренә дә җибәрелгән, ләкин санкциялар кертелгәннән соң юллар ябыла. Аңа карап, сорау кимемәгән, киресенчә арткан. Санкциялар кертелгәч, медтехника җитештергән товарларны озату буенча логистика үзгәргән. Хәзер аны Россиянең башка медицина оешмалары өчен әзерли башлаганнар. У нас достаточно глубокая локализация. Без чит илдән кертелгән комплектларга артык мохтаҗ түгел, бары тик санкциягә караган бер генә илдән полимер сатып алабыз. Әлегә алар безнең белән аңлашып эшли. Полимерны үзебездә дә эшлибез, ләкин тиешле күләмдә түгел. Монысы инде имплант оешмасы. Монда да эшне оештыруга санкциялар зур роль уйнамаган. Әлеге оешмада эш 24 сәгать, ягъни 3 сменада оештырылган, станоклар бердә туктап тормый инде һәм биредә сынган кол аякларның сөякләрен тоташтыручы имплант җитештерәләр. Титан пластиналар имгәнгән, җәрәхәт алган кешеләрне дәвалауда кулланыла. Аларга да ихтыяҗ зур. 1,5 миллион сумлык пластиналарны әле Донецк белән Луганскига да җибәргәннәр. Оешмага 15 ел безнең. Заказларыбыз артты. Хәзерге санкциялар булгачтан соң аеруча да артты. Күбесенчә травматологиягә ясыйбыз имплантлар. Әлеге оешмаларда хәзер җитештерүчәнлекне арттырып, импортны алыштыру юлларын карыйлар. Руслан Хусудинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан компьютерларда үзебезнең операцион системага күчә. Тәүге карлагач мәктәпләр өчен ноутбуклар булачак. Республиканың Мәгариф министрлыгы Windows системасы булмаган 1100 техника сатып алачак. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Дәүләт Советында Фәрит Мөхәммәтшин парламент ветераннарына ТАССРның 100 еллыгы медальләрен тапшырды. Тантанада узган чакырылыш депутатлары һәм Дәүләт Советы аппаратының лаеклы ялга чыккан хезмәткәрләре тәбрикләнде. Дәүләт бүләгенә 23 кеше лаек, бүген 8-нә медаль тапшырдылар. Сез озак еллар дәвамында Татарстан үсешенә зур өлеш керттегез. Фидакар хезмәтегез белән Дәүләт Советы Татарстан халкының ышанычын яулады. Аның абруе зур дип белдерде Фәрит Мөхәммәтшин. Мы посчитали нужным, возможным пригласить вас для того, чтобы вручить медали в год столетия нашей республики. С одной стороны, отметить ваш вклад, ваши заслуги в становлении парламентаризма в новой истории нашей республики. С другой стороны, поблагодарить вас за заложенные традиции, отношение к работе. Бүген Донбасстан Казанга күченергә мәҗбүр булучыларның балалары Бәллүр йолдызчыклар фестивалендә катнашты. Бөтен Россия конкурсының башкалада төбәк этабы бара. Анда 67 малай һәм кыз вокал, хореография, музыка коралларында уйнау буенча осталыкларын күрсәтә. Алар Татарстанның Эчке эшләр министрлыгы, суд приставлары, салым хезмәте, гадәттән тыш хәлләр һәм прокуратура хезмәткәрләренең балалары. Концертны Донецкның Горловка шәһәреннән күченергә мәҗбүр булган Никита Лункин ачып җибәрде. Ул Татарстанга март башында әнисе белән килгән иде. 7 яшеннән музыка белән шөгыльләнә. Башта чиркәү хорында чыгыш ясаган, музыка мәктәбендә белем алган. Киләчәктә укуын Казанда дәвам итәргә тели. Конечно, эмоции, как первый раз выступаешь, очень волнительно сначала было, потом на сцену уже вышел и все, понял, что все хорошо, я в себе уверен, все будет нормально. Это мое первое выступление, но я думаю, не последнее, только начало, я надеюсь. Да, хочу поступать в музыкальный колледж, но я еще не определился, но я знаю, что я буду свою жизнь связывать с музыкой.
Татарстан хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы хәрбиләргә бүләк дип аталган акциягә кушылды. Алар Украинадагы махсус операциядә катнашучыларга кирәк-яраклар җибәрде. Районнарда 5 тонна йөк җыелган. Футболка, свитерлар, сөлге, тәм-томнар. Акциягә Азнакай, Түбән Кама, Яңа Шишмә, Әлмәт, Мамадыш, Аксубай һәм башка районнарның халкы кушылды. Бәхетле компаниясе дә үз өлешен кертә. Бүген Донбасста булган хәрбиләрнең рухын күтәрергә теләп, балалар рәсем ясаган. Акция Россия хатын-кызлары берлеге тәкъдиме белән бөтен ил буйлап уздырыла. Эта акция, она прежде всего действительно вызвала отклик в женских сердцах. Бу акция хатын-кызларны битараф калдырмады, башка оешмаларда кушылды. Бүләкләр җибәреп, хәрбиләргә рәхмәтебезне белдерәбез. Аларны өйдә яраталар һәм көтәләр, шуны җиткерәсебез килде. Безнең егетләр шундый зур йөкне үз өсләренә алды. Алар белән горурланабыз. Ответственной работой, защитой. Татарстанның югары суды бүген Рост финанс пирамидасын булдыруда катнашучыларга хөкем карарын үзгәртте. Апелляцияны караганнан соң мәхкәмә алар җинаятьчел төркем булдырмаган дип таба. Шул рәвешле җиде гаепләнүченең дә җәза вакыты киметелә. 4 суд залыннан иреккә җибәрелде. Пирамиданы булдырган Андрей Макаров, Рубинның элеккеге капитаны Сергей Харламов һәм Александр Бурнаев колониядә калачак. Аларның иректән мәхрүм ителү вакытын 1 елга киметәләр. Наталья Макаровага суд җәза вакытын шулай ук 1 елга һәм улына 14 яшь тулганчы иреккә җибәрде. Моннан тыш югары суд кертемчеләргә зыянны каплау карарын гамәлдән чыгарды. Хәзер акчаларны кайтару мәсьәләсе аерым тәртиптә каралырга мөмкин. Әлеге эш буенча гомуми зыян 1,5 миллиард сум дип бәяләнә. 2 сәгать эчендә моңарчы булмаган мастер-класс Казанга Россиянең атказанган спорт мастеры, фигуралы шоу буенча Олимпия чемпионы Алексей Ягудин килде. Ул балаларга зур уңышка ирешү серләрен аңлата. Казан дәрәҗәле кунакны ничек каршы алды? Әлеге спорт түрен үстерү өчен хәзер ниләр эшләнә? Руслан Хөснетдинов шул хакта. Триумф спорт сәламәтләндерү комплексында бүген гадәттәгедән дә җанлырак балалар да күбрәк килгән, хезмәткәрләр дә бар эшен ташлап мастер-классны күзәтә. Аны дөнья һәм Олимпия чемпионы Алексей Ягудин үткәрә. Балалар спортчыдан уңышка ирешү серләре белән кызыксына. Мне очень нравится из-за красивых прыжков, скольжения, вращений. Альбина Каримова кызын 3 яшендә фигуралы шоу түгәрәгенә бирә. Хәзер инде 5 елга якын шөгыльләнәләр. Киләчәктә Россия дәрәҗәсендәге ярышларда катнашырга телиләр. Моның өчен тәҗрибәле спортчылардан күнекмәләр алу кирәк. Бу мастер-классны без бик көтеп алдык. Безнең балалар бик көтте. Безгә шундый дәрәҗәле спортчы Алексей Ягудин килгәнгә без бик шат. Шушы аз вакыт арада ул үзенең белгән әйберләрен безнең балаларга күрсәтеп китер дип уйлыйбыз. Мондый мастер-класс балалар өчен түгел, тренер өчен дә файдалы. Дети видят своих кумиров. Егет һәм кызлар үзләренең балачак кумирларын күрә, бу аларга зур ышаныч өсти. Бездә тагын да яхшырак шоу теләге барлыкка килә. Становиться на льду лучше. Казанда фигуралы шоу яшүсмерләр арасында аеруча популяр спорт түрі санала. Фигуралы шоу буенча спорт түрі белән шөгыльләнергә барлык мөмкинлекләр дә, барлык шартлар да тудырылган. Безнең бүгенге көндә Казанда 4 спорт мәктәбе эшләп килә. Аларда инде 600-гә якын балалар һәм яшүсмерләр шушы спорт түрі белән шөгыльләнәләр. Аларның 100дән артыгы безнең Татарстан Республикасының җыелма командасы составына керә. Россиягә карата кертелгән төрле чикләүләр сәбәпле киләчәктә спортчылар халыкара ярышларда катнаша алырмы? Журналистлар Алексей Ягудинның фикерләре белән кызыксына. Планы грандиозные. Я сидел тоже в этой комнатке, где проходило совещание. Мин фигуралы шоу буенча Россия җыелма командасы уздырган җыелышта катнаштым. Анда киләсе елга планнар спортны үстерү буенча ярдәм чаралары турында сөйләштеләр. Безнең бурычлар да, максатлар да зурдан. Санкцияләр спортка йогынты ясарга тиеш түгел. Спортчылар дөнья күләм ярышларда катнашмагач, югары дәрәҗәгә ирешү мөмкинлеге бармы? Мы им нужны тоже, так же как и они нужны нам, потому что только так будет развитие. Фигуралы шоуны үстерү өчен көндәшлек кирәк. Шуны истән чыгармасак иде. Көндәшлек белән генә зур уңышка ирешергә була. Каари Сакаматуга гына карагыз. Ул 20 ел элек прокатка чыккан хәрәкәтләрне кабатлый, ләкин халыкка ул барыбер кызык. Күпләр ис акыллары китеп карый. Бүгенге мастер-класс 2 сәгать дәвам итте. Һәркем өйләренә күтәренке рух белән таралышты. Руслан Хөснетдинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.
Бүген Башкалада Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә дәгъва кылучылар белән очрашу узды. Ул традиция буенча Тукай әдәби музеенда үткәрелә. Быел исемлектә 19 кандидат, һәрберсе милләткә, татар дөньясына керткән өлеше югары хезмәтләре өчен бәяләнәчәк. Хәзер Тукай премиясе лауреаты исемен 237 шәхес йөртә. 26 апрельдә яңа лауреатларның исемнәре билгеле булачак. Шандыр гына, ябык кына Тукай татар йөген күпме күтәргән. Бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның шигырьләрен сөйлиләр, аның сүзләренә язылган көйләрне тыңлыйлар һәм иҗат дөньясына чумалар. Бу Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә дәгъва кылучылар. Араларында музыка белгечләре, рәсем, фото сәнгатенә өлеш кертүчеләр, театр әһелләре һәм язучылар. Рашат Низамиевны да беренче тапкыр Уч төбендә яшен һәм татар моңының 3 йолдызлы китаплары өчен Татарстан китап нәшрияты кандидат буларак тәкъдим иткән. Бик зур хезмәт башкарылды һәм минем хезмәтемә кандидат буларак бая югары бирелде. Мин уйлыйм, китабыма да югары бая бирелер. Әсәрләр, шигырьләр иҗат итүчеләр белән бер рәттән архитекторлар да катнаша. Түбән Камадан Фирдәүс Ханов бу премиягә инде 2нче мәртәбә дәгъва кыла. Шәһәрләрендәге Җәмигъ, Нур мәчетләре, Тукай паркы проектларын төзегәне өчен быел да хезмәтенә югары бәя биргәннәр. Алар инде халык арасында казаныш алган абдикатлар, үзем шатланам, чөнки алар көне-төне төрле телдәге халыкка телсез безнең халыкны онларга ярдәм итәләр. Яршалының Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театры тарихында мондый вакыйга беренче мәртәбә. Аларның Шәһәр нокта Брежнев, Абага алмасы ачы була спектакльләре лаеклы дип табылган. Соңгысында Рафил Сәгъдуллин 86 яшьлек карт ролен башкара. Инде нәкъ менә безнең театрыбызга, Шаллы театрына мондый игътибар күрсәтү әлбәттә безнең өчен бик рәхәт әйбер. Ел сайын март-апрель айларында Тукайның әдәби музеенда премиягә дәгъва кылучылар белән очрашу инде күркәм гадәткә әйләнде. Безнең хәзерге вакытта лауреатларга багышланган даими залыбыз эшләп килә. Анда ел сайын яңа лауреатлардан без аларның шәхси ядкарларын туплап үзебезнең тамашачыларыбызга тәкъдим итәбез. Быел Тукай премиясенә дәгъва кылучылар саны 19 кеше. Бу башка еллар белән чагыштырганда күбрәк. Димәк, мәдәнияткә игътибар елдан-ел арта. Инзилә Хөсәенова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Безнең тапшыруларны сез телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә, Телеграм каналында һәм Рутубта карый аласыз. Чыгарылыш ахырында башкалабыз үзәгенә язгы кояшлы кадрлар аша күз салырга тәкъдим итәбез. Аларны операторыбыз Алмаз Зияддинов төшерде. Исән-имин булыйк. Акция УЗИ-комплекс взрослым и детям за 1000 рублей. Многопрофильный медицинский центр «Казанская клиника». 2-101-106. Город курток. Новинки по старым ценам. Адаратского 4. Карта платежной системы «Мир» от Акбарсбанка для ежедневных покупок. Бесплатное обслуживание, до 10% на остаток, кэшбэк рубли или бонусы. Оформите на akbars.ru. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә. Шулай ук тотрыксыз һава торышы саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы азнакы Әлмәттә алмашынучан болытлы һава, җеп-шык кар явачак, 3 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы явым-төшемнәр, температура 0 градус тирәсе. Төньяктан Актаныш, Агырҗы, Менделеевскида сүрән көн, юеш кар көтелә, 1 градус җылым. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр, температура 0 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә шулай ук юеш кар явачак, 1 градуска кадәр суыта. Чистая Нурлатмамадышта аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр, температура 0 градус тирәсе. Төндә юлларда бозлак саклана, зинһар өчен игътибарлы булыгыз.
Пенсияңызны Акбарс банкның мир картасына көшірігіз һәм пенсияның исәпләмәсенә өстәп 3000 сум алыгыз. Картаны akbars.ru яйса якында урнашкан банк бүлекчәләрендә рәсмиләштерегез. Карта платежной системы МИР от Акбарсбанка для ежедневных покупок. Бесплатное обслуживание, до 10% на остаток, кэшбэк рубли или бонусы. Оформите на akbars.ru. Санчи иммунитетны ныгытырга һәм көч кертергә ярдәм итәр. Кон әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга Санчи бөтен организмга уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны җайлы, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, һәр кертәм. Санчиның файдасы гасырлар белән саналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармленд аптекаларында сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8927 236 71 75, сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә. Температура көндез 2 градус җылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 84%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Көннәрегез куанычлы үтсен.